Тизден Хөнәр 13-ші Бүтін Россия яш режиссеры фестивалі башлана. Оның қысаларында нинди спектакльләр күрсәтелә, білім беру программасы буламы? Әлеге сұрауларға актуаль әңгәмә сәхифәсендә Луиза Шарова белән Муса Камалов жауап бирер. Сөзне коллегам Айзилә Батырхановаға бирәм. Исәмсез, хөрмәтле телевизор караучылар. Яш режиссерларга профессиональ мөхит тудыру максатыннан оештырылган Хөнәр Бүтін Россия яш режиссура фестивале Кабат Татарстанда. Быел ул 13-нче тапкыр уздырыла. Оештыручылар әзерлек эшләре белән мәшгуль, ә инде 30 ноябрьдән башлап Хөнәр фестивале яш режиссерларны иҗади мөмкинлекләрен сыный алачак. 3-нче ел рәттән фестивальне Кариев театры оештыра. Быелгы үзенчәлекләр турында алдагы минутларда актуаль әңгәмәдә сөйләшербез. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Исәнмесез. Луиза, нигезләмәдә күрсәтелгәнчә, әлеге фестиваль яшь режиссерларның профессиональ мөмкинлекләрен үстерүгә юнәлтелгән. Һәм инде биредә 35 яшькә кадәрге режиссерлар катнаша. Теләк белдерүчеләр күпме? Безнең нигезләмәдә күрсәтелгәнчә 35 яшькә кадәрге һәм 35 яшьтән узган режиссерларның да мөмкинлекләре бар катнашырга. Бу очракта инде алар үзләренең дебютларыннан соң 5 ел дәвамында иң халыкта зур резонанс уяткан әсәрен күрсәткәннән соң 5 ел дәвамында иҗат иткән әсәрләренә шулай ук без мөрәҗәгать итә алабыз. Хөнәр гомумән ул Татарстан җирлеген генә күздә тотмый бит инде фестиваль. Монда безнең Россиядән, төбәкләрдән килгән быелгы шартлар белән бәйле, пандемия белән бәйле без берничә коллективтан баш тартырга мәҗбүр булдык, чөнки ул локдаун шартлары белән дә бәйле булды бер дәрәҗәдә, һәм аннан соң кайберәүләренең QR-кодлары өлгереп җитмәгән иде, шуңа күрә без инде кайберләреннән баш тартырга мәҗбүр булдык. Бик кызганыч булды, билгеле. Менә мәсәлән, соңгысы аларның Ачинск театры, алар безгә бик атлыгып тордылар, ләкин килеп җитә алмыйлар булып чыкты. Россия күләмендә безнең Санкт-Петербург шәһәреннән киләчәк Суббота театры, Цацики дигән бик атаклы балалар һәм яшүсмерләр өчен шундый китаплар сериясы бар. Шуңа нигезләнеп, яшь режиссер Юлия Кандрешвили куйган менә шушы спектакльне алып киләләр. Инде шуннан соң Казахстаннан без көтәбез Акмолинск театрын. Алар Макдонах әсәре буенча Сиротливый Запад әсәрен. Ул күрсәтелгән безнең рок-драма, яшьләр өчен заманча рок-драма дип, менә без бик тамашачыны көтеп калабыз инде. Татарстан режиссерлары нәрсә белән Татарстан режиссерларының без бәлки кайберләре без Казан тамашачысында күргән булырга мөмкин, күрәсе килеп барып карый алмаган премьералар булырга мөмкин. Менә 30 ноябрьдә без башлап җибәрәбез. Илсур Казакбаевның әле яңарак кына сәхнәгә куелган һәм бик күп фикерләр, сөйләшүләр уяткан премьерасы белән ул җинаять һәм җәза. Преступление, наказание. Менә аны без кызганыч, без аны үзебезнең Казан сәхнәләренә туры килә торган сәхнәгә китереп булмады. Шуңа күрә безнең һәм тәнкыйтьчеләрдә Мәскәүдән, Петербургтан килгән һәм үзебезнең Казан журналистлары да кемнәр әле күреп өлгермәгән автобуслар оештырыла, бару мөмкинлеге тудырыла. Шунда барып карыйбыз без 30-нан шунда башлап җибәрәбез. Аннары безнең Казанга килгәч, үзебезнең мәйданда ачылу тантанасы белән һәм инде шулай итеп 30-нан алып 5-сенә кадәр безнең фестиваль төрле мәйданнарда булачак. 5 мәйдан нигездә. Бу үзебезнең Кариев театры мәйданчыгы, Камал театры, Казан яшь тамашачы Рус тюзы, Әкият Курчак театры һәм әйткәнемчә инде 30-ы Минзәләдә. Менә бу режиссерлар, мәсәлән, бит инде шулык мәсәлән алайганда Петербургтан килгән режиссер, ул менә безнең татар театрында эшләүче артистлар белән эшләп карау мөмкинлеге булачакмы? Менә андый. Менә рәхмәт сорауыгызга. Хөнәрнең бит әле аның белем бирү программасы да бар. Үзенә күрә без аны образовалка дип йөртәбез инде. Һәм ул быел каралган, менә 2нче ел рәттән инде мин
Татар китабы йортында эшләгән вакытта узган ел бездә узган иде. Һәм менә бу елда без ул мәйданны шул мәйданда дәвам итәргә булдык. Татар китабы йорты мәйданында безнең һәм иҗади очрашулар була. Нигездә безнең программада каралган менә Илсур Казакбаев белән иҗади очрашу, Илгиз Зәйниев каралган һәм менә бу әйткәнемчә Петербургтан килгән театр субботада куйган Юлия Каландришвили, без аны көтеп калабыз. Ул шактый кызыклы, үзенчәлекле карашлы шундый яшь режиссер. Килгән менә яшь режиссерлар белән эшләүе, umuman мин үзеннән чыгып әйтәм, минем өчен бик тә кызык. Чөнки алар барыбер үзебезнең үзләре белән ниндидер бер минем очракта инде бәлки яңалыкта алып киләләрдер, әйме. Чөнки алар барыбер мәсәлән Питердан килгән режиссерлар булды, Мәскәүдән килгән режиссерлар булды, әйме. Алар менә килү белән үзләре ниндидер тренинглар оештыра башлыйлар килү белән. Бу инде шәхсән минем өчен яңалык булып тора, әйме. Баштан кереп китмиләр ниндидер. Дөньяви күзаллауны алар барыбер инде үзгәртәләр. Барыбер үзгәртәләр, эшләрне үзләренчә коралар һәм инде менә алардан килгән режиссерлардан ниндидер яңалыклар үзеңә аласың. Барыбер Һәм тагын бер сорау, заманча спектакльләр бит инде әлеге һөнәр фестивалендә тәкъдим ителә. Менә андый проблемаларны дип әйтгәндә безнең тамашачыларыбыз кабул итәргә әзерме? Сезнең фикерегез? Заманча проблемалар дигәндә нәрсәне күздә тотабыз әле менә безнең ул безнең классиканы да яңарткан әсәрләр бар анда заман ниләренә, драматургларның әсәрләренә нигезләнгәннәре дә бар. Миңа калса, менә мәсәлән мин үзем шәхсән үземнең теге фаворитым дип әйтим инде фестиваль программасындагы китерә торган спектакльләрдән ул әлегә баягы менә бу Цацики. Мин үзем аны Әрликин фестиваленә барган вакытта карап кайткан идем. Һәм ул миңа үзенең теле, стиле ягыннан да, шишлеше ягыннан да бик ошады. Менә минем Казан тамашачысын килеп, менә бу спектакльне карап китүен һәм Каландришвилинең режиссер буларак стилен, эстетикасын карап китүен теләр идем. Менә бу очракта без нәкъ шундый спектакль белән очрашабыз дип уйлыйм. Гәрчә анда шундый шактый гына четерекле темаларда кузгатыла. Әти-әниләр белән балалар мөнәсәбәтләре. Мәсәлән, баланда үзенең ничек туганы турында уйлый, каян килә балалар. Шул темага да уйлану бар анда. Беренче тапкыр яшүсмер баланың үзен тоюы, үзенең беренче тапкыр аңарда хисләр бөреләнү, хисләр туу, әйме. Ләкин режиссер аларны шулкадәр табигый һәм бик ничек дип әйтәм, ирония һәм юмор аша ача, шуңа күрә ул бик табигый күренә. Һәм аның әсәре дә шундый, Цацикиның китаплары да шундый. Менә мин киләчәктә ТЮЗ яшь тамашачылар театры мәйданында, аның сәхнәсендә шундый әсәрләр булса, без үзебезгә башкачарак карарга, бераз ирония белән дә һәм шул ук вакытта җиңелрәк тә карарга өйрәнер идек дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар. Сезгә рәхмәт. Сезгә әлбәттә уңышлар теләп калабыз.